Бәйге җирлегебездә 8нче тапкыр үткәрелә. Ул балалар, аларның әти-әниләре һәм өлкән яшьтәгеләр арасында компьютер технологияларын үзләштерү һәм куллануны популярлаштыруны күздә тота. Шул ук вакытта буыннар бәйләнешен һәм гаилә кыйммәтләрен дә ныгыта. Россиядә быел гаилә елы икән исәпкә алып, бу соревнование династия дип атала. Монда безнең әбиләр, бабайлар һәм аларның балалары һәм оныклары катнашында үткәрелә. Бу бәйгедә беренче тапкыр катнашабыз. Без компьютерда эшлибез, тестлар эшлибез. Компьютерны беләм инде, үземнең менә кирәкле белән беләм инде, монда ничек булыр инде. Муниципаль турда 6 гаилә көч сынашты. Командаларга смартфонда һәм компьютерда мәгълүмати һәм финанс иминлеге буенча биремнәр үтәргә кирәк иде. Кызым һәм онугым белән килдем. Михайлов Казан. Компьютерда кызыгып эшләп утырам шунда, тырышам. Компьютерда укытулар менә безгә өлкән яшьтәге абыйларга, апаларга бик кирәк дип саныйм. Бүгенге көндә дөрес инде компьютерсыз берничек тә булдыра алмыйбыз. Менә безнең кесәдәге телефон, ул бит инде компьютер. Аның төрле приложениялары бар. Аларны без бөтенесен дә белеп бетерә алмыйбыз инде. Конечно, ярый әле оныкларыбыз бар, алар безне өйрәтеп торалар. Бәйге нәтиҗәләре буенча Мөслим авылыннан Дилә, Алина, Камил Максутовлар гаиләсе җиңүче булды. Максутовлар финал турында катнашып, Мөслим данын яклаячак. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.